Rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Muhterem cemaat, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Rabbimiz hayırlı cuma günlerimizi nasip etsin. İnşallah hayırlı Ramazan aylarımızı nasip etsin. Barımızga da esenlik, sağlık bilen, can tanışçılığı bilen Allah bilse şu Ramazan aylarımızga kirip, urazalar tutup, ağız açtırıp, iftarlar yasap, seherler yasap, көп gıybetler kılıp, Allah bilse Kur'an hatim etip, Allah bilse şu Ramazan ayları tiyişli rəvişdə ötkərərgə Allah təala nasib etsin idi barımızga da. Güç, qüvvət, iman baylığı, eng mühimi selametligimizni, imanımızını, aqlımızını muhterem cemaat nasip bulsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "Bunyal İslamu ala hamsin" dedi. İslam держится в 5 столпах. 5 бағанаға негізленген, һәм шушы 5 бағананың берсесе ул ураза. Biz аны ураза дип әйтәбез татар телендә. Ул төрки халыкларда әйтелә торган сүз ураза дигән сүз ул гарәпләрдә кулланылмый. Гарәпләрдә әйтәләр ас-саум дип әйтәләр, ас-сиям, сиям. Ул тыелып тору дигән сүзне аңлата. Тыелып тору. Мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан дигән сүзнең үзенең мәгънәсе аны ул яндыручы, яндыру. Үзенең әгәр дә тәрҗемә итсәк, үзенең мәгънәсен әгәр дә карасак. Менә без Рамазан айында мөхтәрәм җәмәгать тыелып торабыз һәм бөтен булган негатив, бөтен булган әшәкелекләребезне, гөнаһларыбызны барысында яндырабыз дигән сүз. Һәм әлбәттә һәрбер гыйбадәт ниндидер бер тырышлык таләп итә, шулай бит. Тәһарәт алыр өчен, мәсәлән, су кирәк, хәрәкәтләре кирәк. Намаз укыр өчен шулай ук, хаҗга барыр өчен үзенең бер айрым бер мәшәкатьле мөхтәрәм җәмәгать бар. Әмма бу әйберләр, бу гамәлләр, гыйбадәтләр барысы да күренә торган гыйбадәтләр. Менә ураза әгәр дә бер карасаң, бер нинди дә хәрәкәт, бер нинди дә ниндидер гамәл таләп итми. Нинди дә булса движение дип әйтик, бер нинди хәрәкәт таләп итми. Ураза тотканмы, тотмаганмы икәнен дә кешенең белеп булмый. Беркемнең дә маңгаенда язылмаган, мин ураза дип. Намаз укыганны күрәбез, садака биргәнне күрәбез, хаҗга барганны күрәбез, башка гамәлләрне, гыйбадәтләрне барысында күрәбез, әмма ураза тотканны да күрмибез. Кешенең уразамы юк икәнлеген дә белмибез. Әмма мөхтәрәм җәмәгать, шуңа күрә Аллаһ Тәала әйтә, Пәйгамбәребез әйтә, Аллаһ Тәаланың сүзләрен ул ди ураза, шуңа күрә Аллаһ Тәала үзем өчен дип әйтте ди. Безгә Коръән Кәримдә Аллаһ Тәала шулай әйтә, ураза ди минем өчен. Без инде әлбәттә уйларга мөмкин, нәрсәгә микән безнең уразабыз Аллаһ Тәаләгә, безнең уразабыздан нинди мәгънә бар микән? Мөхтәрәм җәмәгать, ул яшерен гыйбадәт, шуңа күрә Аллаһ Тәала безгә аны әҗрен дә үзем ди белеп бирермен. Без һәрбер әйбернең күпме икәнлеген беләбез әҗрен. Мәсәлән, бер харифне Коръәнне бер харифне укыйбыз икән, без аның әҗрен, савабын күпме икәнлеген белеп укыйбыз. Әгәр дә без намаз укыйбыз икән, без беләбез. Нәрсәләрне нинди дә булса әйбер белән чагыштырулар, нинди дә булса Пәйгамбәребезнең сүзләре, хәдисләре, дәлилләре әлбәттә бу темаларга күп әйтелә. Әмма ураза буенча без белмибез, нинди Аллаһ Тәала әҗр савап бирәчәк. Әмма Аллаһ Тәала әйтә, ул ди сезнең ди тоткан уразагыз ди минем өчен, бүтән гамәлләрегез үзегез өчен. Бу уразагыз ди минем өчен. Һәм мин аңа ди үзем белеп бирермен әҗр савапны күпме икәнлеген, кирәк булганлыгын дип әйтә мөхтәрәм җәмәгать. Коръән Кәримдә без Рамазан турында аятларны байтак берничә аятны әйтеп китергә мөмкин. Кутиба алейкумус-сиям дигән без инде белгән аятларны сезгә ураза язылды, фарыз булды. Кәмә кутиба дип Аллаһ Тәала әйтә, ничек менә фарыз булды, сезгә кадәрге булган кешеләргә дә дип Аллаһ Тәала шушы әйбер белән безгә аңлата. Димәк, уразалар безгә кадәр дә булган мөхтәрәм җәмәгать. Безгә кадәр дә ураза тотканнар. Без беренче тапкыр беренче бу гыйбадәтне кылучылар түгел, бүтән халыклар, бүтән пәйгамбәрләргә булган шушы гамәл, гыйбадәт күрәсең. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәала әйтә, сезгә кадәр булганнарга ди тиешле булган кебек, сезгә дә ураза ди тиешле булды. Мөхтәрәм җәмәгать, менә әйтәбез бит, исламның бер баганасы дип. Ислам ул шаһадат кәлимәсе, ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Һәм икенче безнең урында тора намаз, аннан соң ураза, закат һәм хаҗ. Шушы 5 әйбер
biz aytamiz islom deymiz. Agarda bizdan so'rasalar, nasa ul islom desalar, biz shu 5 aybirni aytishga tiyyiz. Payg'ambarimiz da shulay Jibril farishta so'raganda javob berdi. Nasa ul islom degach, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi. Shahodat kalimasi, namoz, roza, zakat ham xo'sh. Muhtaram jamoat, biz shusha yilga bir taqir, shusha bir oyda, bu oyda endi bu yilning 29 kun bo'la. Shusha 29 kun biz islomning bir bag'onasini o'taymiz. Bizning qarshimizdagi turgan bir 5 bag'onasining biz birsisini o'taymiz. Agarda biz biz ana masalan bir oy ilk ishlay olmas edik Sha'ban oyida. Biz ana Shavval oyida Ramazondan so'ng tag'in ikkinchi oyda shulay ishlay olmaymiz. Aning kunlari bor ayrim. Şu ayrim kunlarındagina biz ana muhtaram jamoat ishlay turgan ayrim bir g'ibodat bo'larak ishlay turgan ul shunday amal bo'lib turadi. Shunga ko'ra Qur'oni Karimda Alloh taolo aytdi, "Olday Qur'on indirilgan oyday." Ramazonni ikkinchi turli bizning orada endi mana din ahllari orasida Qur'on oyi deb aytadilar. Qur'on oyi. Demak, Qur'on shu oyda indirilgan bo'lg'ach, bizga da ol bir zo'r dalil, bir zo'r targ'ish bo'lib turadi. Shu oyda hech yo'g'i bir taqir bo'lsa da Qur'onni xatm chig'ira kerak. Arab tilini o'qiy bilgan, yugurib o'qigan kishilar endi. Agarda bilmagan kishilar bo'lsa da bu Uyg'urga yo'q men bir narsada bilmayman deb aytirga kerak tugul. Qarab jamoat bu vaqtda o'rganirga, o'qirga ko'pga joyliroq bo'ladi. Chunki iblislarday, shaytonday sablazn yo'q. Sablazn yo'q. Agarda kishi o'rganmaykan, kishi kirilanaykan, bu kishining o'zining xarakteri aytib bo'lmaydi, mana shayton quturtdi deb. Ramazon oyida bir birgada bir narsaga da shayton quturtmaydi. Chunki shaytonni Alloh taolaning rahmati bilan shaytonni bo'g'ovlilar. Turmaga o'tirtalar. Shunga ko'ra u bizga bir nidida qarshilik, bir nidida bizga qutqi, vasvasa qila albatta olmaydi. Shunga ko'ra agarda kishi narsanidir nidida bo'lsa gunoh qilsin, davom etaykan, demak u shaytonga aybli tugul. Demak u kishining o'zining xulqi shunday, o'zining xarakteri shunday, uning tarbiyasi shunday degan so'z. Agarda kishi masalan Ramazon oyida nidida bo'lsa bir Ramazonga qadar nidida bo'lsa bir ishni ishladi, bir gunohini Ramazon oyida to'xtadi, tiyildi. Anga yengil bo'ldi. Bu gunohni ishlamasga yengil bo'ldi. Ham Ramazondan so'ng tag'in davom etaykan, mana bu bir dalil shayton quturtganligina. Ramazon oyida shaytonlarning bo'g'ovda bo'lganlarına taraf jamoat tag'in bir dalil. Ko'p vaqtda ko'p kishilarga shulay bo'ladi. Demaksin tashlay olmay, intiga Ramazon oyida tashlay, ondan so'ng Ramazon oyidan so'ng yo'g'ondan tag'in intiga tag'in boshlaydi. Shunga ko'ra qanday da bo'lirga mumkin deb aytasim kelar. Mana bu uchraqda chindan da o'zi bir dalil bo'lib turadi. Ul Ramazon oyida shaytonlarning bo'g'ovda bo'lganlarına, shayton seni quturtmagandan taraf jamoat. Ham endi albatta ko'p kishilarga ul bir start bo'lib turadi. Shu Ramazon oyi. Bir telefonni zaryadga qo'yamiz bu. Nindigina qiymatli telefon bo'lsa da, agarda zaryadga qo'ymasak, u endi o'zining tegishli bo'lgan funksiyalarini boshqarmaydi. Anda nindigina prilojeniylar bo'lsa da, u prilojeniylar o'zlarining ishlarini ishlay olmaylar. Shunga ko'ra, mana biz agarda o'zimizni ko'z oldiga keltirsak, bizga da endi nedir energiya kerak, bizga da pitaniya kerak. Mana biz shu jumg'alardan, Ramazon oylaridan biz shu aytib, muhtaram jamoat, Ramazon oyidan biz yilga bir taqir shunday yilga bir taqir endi mashinani remontga kirtalar endi, to't kalalar endi yilga bir taqir biz o'zimizda straxava aytamiz endi, yilga bir taqir biz samolyotlarni da angarga kirtalar, remontga kirtalar deganday, yilga bir taqir Milasmort o'zamiz endi biz. Mana shuning kabi, ya'ni davom ettirga mumkin. Ramazon oyida da biz qalbimizni, ko'ngilimizni shu yilga bir taqir biz Alloh taolaga kira aylanib qaytirga shunday ümitimiz bizning tirishligimiz nedir bir targ'ish bo'lib muhtaram turadi. Albatta ana boshqa vaqtlarda deb aytamiz endi u aybirni biz ishlay olmaymiz muhtaram jamoat. Ramazon oyining kunlari albatta belgili. Biz bu yilni alhamdulillah inshaalloh mana bugun kech bilan soat 5 da biz endi o'sha Ramazon oyina kiramiz. 17 ishidayanda 8 da 9 da shunda shu tirada edi. Biz bugun Ramazon oyina kiramiz. İnşallah biz Ramazan ayımız başlana. Bugün kech bilan birinchi taqir biz taravihga kelamiz, taravih namozlarına. Endi taravih namozi degandan men aytib ketam, ozgina bu temani aytgach endi bu yilni Alloh bersa biz men O'zak masjid turindagina aytam, shu masjid turindagina Alloh taolo rahmati bo'lsin eng birinchi, mana shulay masjidni zo'rlab, to'tirib masjidni mana shunga qadar kishi juma namozlarına kelganingizga Alloh taolaning bir
зур бүләге ул мөхтәрәм җәмәгать һәм мәчетнең бизәге һәрберегез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә фәзил иң беренче без тәравих намазына бүген гадәттәгечә ясту намазының вакыты белән киләбез һәм Алла бирсә иртәгәдән башлап 15 көн дәвамында 19:30 килә башлыйбыз. 19:30 19:30 будет в течение 15 дней салату таравих будет у нас определенный конкретно шушы вакытта мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә ясту вакыты дип теге по графику дип буталмагыз дип әйтәсем килә. Һәм Алла бирсә икенче анарның 15 көнендә без аны сәгать 8-дә укый башлыйбыз Алла бирсә. Уже остальные 15 дней уже 20:00 будет Алла бирсә до конца. Шуңа күрә кайсы мәчетләрдә ул бәлки берәр сәгать соңрак та булырга мөмкин, яки әз генә иртәрәк тә булырга мөмкин, яки шушы график белән ясту вакыты белән булырга мөмкин. Сез кайсыдыр мәчетләргә барган вакытта алдан желательно белешеп куярга. Анда таравих намазы ничек укыла икән дип белешеп куярга. Таравих намазының вакытын аны сәгать 9-да да укырга мөмкин, 10-да да укырга мөмкин. Кешегә ничек җайлы, халыкка ничек җайлы шушы вакытка куйсаң әлбәттә хәерле. Без инде әз генә безнең аерма күп түгел, әз генә авызашкач мәчеткә килеп җитерлек булсын дип шушы араны калдырдык. Шушы теманы димәк бер башлагач әйтеп китәсем килә мөхтәрәм җәмәгать. Сәгать 4 сәгать 22 минутта безнең сәхәр тәмам була. 4 сәгать 22 минутта сәхәр тәмам. Сәхәр тәмам дигән сүз су уже, аннан соң чәй эчәргә ашарга ярамый дигән сүз ул. Иртәнге намазга кадәр түгел мөхтәрәм җәмәгать. Азан әйткән чәйгә кадәр түгел, иртәнге намазга кадәр дип кеше менә бу әйберне мәчетләрдә укыла торган намаз белән бутамагыз. Сәхәр тәмам ул иртәнге намазга кадәр, әмма ул мәчетләрдә укыла торган намаз белән аның арасы кала. Менә безнең әгәр дә бу график буенча карасагыз, 4:22-дә сәхәр тәмам була, 4:55-тә безнең ярты сәгать бар дигән сүз. Аннары гына мәчетләрдә укыла. Бу вакытта уже иртәнге намазның вакыты кергән була. Әгәр дә сез мәчеткә килмәсәгез, әгәр дә өйдә укыйсы булсагыз намазны, 4:22-дә уже намазны укырга мөмкин өйдә булганда. Менә бу әйберне күп кеше бутала. 4:22-дә сәхәрдә тәмам дип әйтә, аннан соң көтеп утыра. 4-тә шушы график буенча 4:55 булганга кадәр көтеп утыра да, аннан соң иртәнге намазны аннан соң гына укый. Әгәр дә мәчеткә киләсе булсагыз гына ул шушы вакыт. Бу сәхәр тәмам булганнан соң мәчеткә килеп җитерлек, теге мәчеткә килергә юлга дигән вакыт ул мөхтәрәм җәмәгать. Шушы әйбер белән теге буталмагыз дип яңадан әйтәсем килә. Аңлатып бетерә алдым икән. Әгәр дә мәчеткә киләсе булмасагыз, ул вакытта 4:22 шушы ук сәхәр тәмам, димәк, сәхәр ни өчен тәмам була? Чөнки иртәнге намазның вакыты керә. Шуңа күрә сәхәр тәмам була. Шуның белән без тәмамлыйбыз да. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, азан әйтә башлаганчага кадәр без әле ашый алабыз диде. Азан әйтә башлаганчага кадәр. Әмма тагын бер кат әйтәсем килә. Буталмагыз, бу безнең бүген мәчетләрдә әйтелә торган азан түгел. Ул вакытта безнең уже вакыт чыккан була. Сез монда карагыз, ориентир ясагыз шушы сәхәр тәмам дигән вакытка. Әгәр дә без белә торып шушы вакытны ашыйбыз икән, безнең уразабыз дөрес булмый. Алла сакласын, уразабыз дөрес булмый. Әле уразабыз дөрес булмау бер мәсьәлә. Әле без көн буе ашамыйча интегеп, тагын уразабыз да дөрес булмый. Һәм көн буе ашамыйча интегеп, ураза дип тагын йөрәчәкбез. Һәм инде кич белән әлбәттә, кич белән 17-дә 10-да авыз ачабыз. Безнең көн узынлыгы 11 сәгать туры киләме? 11 сәгать якынча туры килә. Шуңа белән менә безгә ашарга ярамый торган вакыт 11 сәгать булса, ашарга ярый торган сәгать безнең күбрәк килеп чыга. Шулай бит? Күбрәк безнең 13 сәгать ашарга ярый булып чыга безгә. 13 сәгать ашарга ярый торган вакыт. 11 сәгать без ашарга ярамый торган вакыт булып чыга мөхтәрәм җәмәгать. Тагын бер әйберне искәрмән әйтеп китәргә кирәк. Әгәр дә сез башка җирдә булсагыз, мәсәлән, Чаллыда, яки анда Казанда, яки башка шәһәрләрдә булсагыз, ул вакытта шулай ук бу графикны карагыз. Казан вакыты белән Мамадыш вакыты арасында да 9 минут аерма бар. Казан белән Чаллы арасында да мөхтәрәм җәмәгать аерма бар. Шуңа күрә бу әйберне менә Чаллы вакыты белән сез кайсы җирдә булуыгызга карап, шул җирдә булган графикны карагыз. Әгәр дә вакыт җитте икән авыз ачарга, мәсәлән, Мамадыш вакыты белән вакыт җитте, 17-дә 10 булды, без авыз ачалабыз. Казан вакыты белән булган гәҗиттә яки анда телефонда булган, приложениедә булган Казан вакыты белән намаз укучы кешеләр көтеп утыралар. 17-дә 21 булганын. Мәсәлән, 17-дә 19 булганын. 9 минут, 10 минут көтеп утыралар. Кирәк түгел бу әйберне көтәргә. Бу әйберне мөхтәрәм җәмәгать көтү тыела. Тыелган әйбер, бу хәерле әйбер түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, 3 очракта диде, ашыгыз диде. 3 очракта ашыгыз.
Birinchisi, kishi agarda o'laykan, ana җирләргә ашыгыгыз. Менә дөрес түгел кешене көттереп тору. Бер көн, 2 көн, кемдер кайта, кемдер килә, туганы кайта, фәлән була, төгән була. Бу әйбердә мөхтәрәм җәмәгать дөрес әйбер түгел. Кемнедер без көтеп торырга тиеш түгел. Кеше үлде, тизрәк ашыгырга, күмергә диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Икенче шаракта, менә без Рамазан аенда авыз ачкан вакытта, мөхтәрәм җәмәгать, без шулай ук ашыгырга тиеш. Вакыты җитте, азанның сүзләре Аллаһу әкбәр сүз ишеттек, уже кулыбыз безнең финикта суда булырга тиеш мөхтәрәм җәмәгать. Тукта, ашыкмалы, мулла әйтеп бетерсен башта, дугасын кылсын, тагын берәр сүз әйтсен, әле тагын берәр вагаз сөйләсә, шуның белән күпме без иң кадерле булган минутларны бетерәбез. Монда бер әйбер дә кирәк түгел, монда бернинди дәген искәрмә булырга мөмкин түгел. Вакыт җитте, авыз ачабыз. Һәм темага кагылышлы булмаса да, өченчесе, җиткән кызыгыз булса, кияүгә бирегез диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Бу мәсьәләдә шулай ашыгыз диде. Менә бу 3 очракта ашыгырга мөмкин. Калган бер генә очракта ашыгырга безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ашыгырга рөхсәт бирмәде мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә Казан вакыты белән, Шаллы вакытлары белән, яки башка җирләрдә, шәһәрләрдә, сәфәрләрдә булсагыз, бүгенге көндә бик җиңел, шушы вакытның, шушы җирлекнең вакыты белән сәхәр тәмам була, шуның белән ифтар мөхтәрәм җәмәгать була. Бу әйбердә дә игътибарлы булырга кирәк. Нәрсәләр уразаны боза? Нинди кешеләргә ураза тотырга ярамый? Бу әйберләрне дә бер кат кабатлап китегез. Мин инде әз генә өстән генә исегезгә төшереп алам, бәлки яңа килгән кешеләргә бер кат этәргеч булыр. 3 төрле кешегә без ураза тотырга тиеш түгел дип әйтәбез, шулай бит? 3 төрле кешегә генә тиеш түгел. Гомумән, ураза бөтен кешегә дә фарыз, бөтен кешегә дә тиешле, хочу дигән әйбер юк. Монда синнән тормый, бу фарыз әйбер мөхтәрәм җәмәгать. Әгәр дә син үзең теләп уразаны тотмыйсың икән, син инде уже мөселман дип атала алмыйсың. Син исламның бер баганасын шигырәсен булып чыга, бер баганасыннан баш тартасың булып чыга. Шуңа күрә намазы ошый миңа, шәһадәте ошый, хаҗы ошый, закаты да ошый, менә уразасы шамый. Сәламәтлек, юк, болай булмый инде, ачтыру, монда әйбер булмый. Менә тегеләрне эшлим монсын. Юк, да тегеләрнең эшләвенең дәген мәгънәсе калмый. Шуңа күрә бу мәсьәләдә бик җитди булырга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Тагын бер әйберне әйтәсем килә, кемнәрдер бәлки намаз укымыйлардыр, ураза тотасылары киләдер. Ул кешеләргә киресенчә үсендерергә кирәк күңелләрен. Тотыгыз уразаны, әйе, дөрес эшлисез дип. Әлбәттә, намаз укымаска дигән сүз түгел. Әлбәттә, әмма менә кеше үзегезне хәтерләгез. Күбегез бит шушы таравих намазларына йөреп, уразалар тотып, шуннан соң гына әкрен кирип итеп, шуннан соң җомга намазларына килеп, шуннан соң бит инде намазларга баскан кешеләр. Күпләребез шундый, күп кешеләр шундый мөхтәрәм җәмәгать. Кемнәрдер була шундый кешеләр, намаз да укымый, ураза да тотмый, закат та бирмий, хаҗга бара. Һәм хаҗга бара да, шушы хаҗда тәэсирләнә, шунда рухлана, шуннан кайтканнан соң намаз да укый башлый, ураза да тота башлый, бүтән булган эшләрендәге мөхтәрәм җәмәгать эшли башлый. Әлбәттә хәерле. Шуңа күрә кешегә әйтергә ярамый. Юк, башта монсын эшлә, аннары тегесен эшлә. Монсын эшләмәсәң, тегесен дә файдасы юк дип кешегә әйтергә кирәк түгел. Хәтта балаларга да, кичкенә булган балаларга да без ураза тоту файдасын турында, ураза тоту тиешлеген турында мөхтәрәм җәмәгать сөйләргә кирәк. 6дагы 60та дип әйтәләр, 7дәге 70та дип әйтәләр. Шуңа күрә әгәр дә 6-7 яшьләрендә без аларга ураза тоттырмасак, мөхтәрәм җәмәгать, тотырга кирәклекне аңламасак, хотя бы менә әйтергә кирәк балаларга, мәсәлән, 5-6 яшьлек балаларга да, абитка кадәр ашау булмаячак сиңа бүген, ураза. Менә син әле пока 10 яшең тулмаган, менә 10 яшең тулгачаннары көне буе булачаксың. Ну пока сиңа менә абитка кадәр ашау булмаячак, булды, бүтән табын янына киләс түгел. Ни өчен? Ураза. Ул белергә тиеш, ул аңларга тиеш ул бала. 4-5 яшьлек бала да аңларга тиеш. Булай икән бит, ураза вакытында ашарга ярамый икән. Хотя без шушындый мөхтәрәм җәмәгать алымнарны булса да кулланырга тиеш. Кайсы бер кешеләрне кызганып әйтәләр, юк инде андый кеше ураза тота алмый инде. Юк инде мондый кешегә ураза тотмый инде. Юк, ураза тотса бетә бит инде ул. Алай булмый мөхтәрәм җәмәгать. Бер генә менә бер судмед экспертның әйткәне бар миңа. Узак еллар эшләдем ди. 25 елда шушы эштә эшләдем инде ди. Бер генә кешенең дә ди аштан үлеп килгән юк монда ди. Бөтенесе ашап үлеп киләләр монда ди. Аңлыйсыз бит инде ярдырга барган вакытта судмед эксперт әйтә бит менә бер генә кешенең дә ди ашка үлеп килгән юк монда ди. Бөтенесе ашап үләләр ди. Я эчеп үләләр ди. Шуңа күрә куркырга кирәк түгел, шикләнергә кирәк түгел. Аллаһ Тәала безгә
жеңілдік бере, Аллах Тәала безгә авырлык теләми, Аллах Тәала безгә мөхтәрәм җәмәгать жеңілдік бере. Бары тик берничә категория кешеләргә ураза тотмаска рөхсәт ителә. Мәсәлән, юлдагы булган кешеләргә, сәфәрдә булган кешеләргә. Ул да бүленә мөхтәрәм җәмәгать бер-ике категориягә бүленә. Әгәр дә синең сәфәреңдә авыр икән сиңа, синең юлың, синең сәфәрең авыр икән, ул вакытта син ураза тоту сиңа тагын да авырлык тудыра икән, синең мәсәлән резкостыгы, трезвость шундый юлда йөрүеңне, яки мәсәлән башыңның эшләвен, ничектер хәрәкәтеңне, куркыныч мәсәлән, ниндидер анда автобус водителе булырга мөмкин, чыгып китте мәсәлән да ерак җирдә автобус водителе, ураза тотыргамы, тотмаскамы? Ул бит күп кешеләр өчен җавап бирә. Әгәр дә ул аңа мөхтәрәм җәмәгать куркыныч тудыра икән, аңа начар тәэсир итә икән, ул вакытта ул кешегә ураза тоту гомумән тыела. Гомумән тыела. Шуңа күрә сәфәрдә булып, әгәр дә син үзең мәсәлән үз машинаңда, үзең рульдә, мәсәлән, кондиционерың бар, анда ничектер җиңел сиңа, син бүген утырдың монда, Казанда синең үзеңнең квартираң, син Мамадышта яшисең, Казанга барасың, утырдыгыз да, сөйләштегез дә, әйдә бүген Казанга киттек әле. Бу сәфәр әлбәттә, сәфәр, әмма ул бит бер авырлык тудырмый. Син мондагы бер өеңнән тегендәге икенче бер өеңә киләсең. Там бер авырлык та абсолютно тудырмый синең өчен. Бернинди борчу мәшәкать тудырмый. Әкрен генә барасың, кайдыр ашыкмыйсың, ничектер бернинди сиңа зыян китерә торган түгел. Әмма ансы да сиңа авыр була икән, ансы да сиңа куркынычлы тудыра икән, ансында да ураза тотмаска синең хакың бар. Хакың бар. Чөнки син барбер сәфәрдә булып саналасың. Әмма күпчелек галимнәр әйтәләр, хәерлерәк әлбәттә ураза тотсаң диләр. Әгәр дә сиңа авырлык тудырмый икән, хәерлерәк әлбәттә ураза тотсаң. Әгәр дә инде бу кешеләр аннан соң бер көнгә бер көн исәбеннән икенче елның уразасына кадәр, икенче елның февраль аена кадәр бер көнгә бер көн исәбеннән шушы көннәрен түләп бетерергә тиешләр. Бар тотырга тиешләр уразаны. Алар аны бар тотырга, ул просто гына калдырып булмый мөхтәрәм җәмәгать. Һәм фидия да түләп булмый мондый чиракта. Теге вукуп дип әйтәбез инде. Монда акча биреп тагын фидия кешене ашатып тагын монда булмый. Чөнки ул кеше ураза тота ала торган кеше үзе уразасын тотып бетерергә тиеш була. 2 көн сәфәрдә булды икән, 2 көн өчен яңадан 2 көн ураза тота. Әгәр дә 29 көн сәфәрдә булды икән, 29 көн шушы көннәр өчен тагын 29 көн бер туташтан түгел, төрлечә, әмма суммарно 29 көн ул барып ураза тотып бетерә. Мәсәлән, бер айда 5 көн тота, икенче айда 10 көн тота, шулай итеп, бер ел дәвамында, икенче елның Рамазанына кадәр ул уразасын 29 көнен мөхтәрәм җәмәгать түләп бетерә, тотып бетерә уразасын. Әгәр дә тотмаган булса. Бу сәфәр турында, авыру кешеләр турында да нәкъ шундый ук әйберләрне әйтергә мөмкин. Авыру кешеләр шулай ук бүленәләр мөхтәрәм җәмәгать. Мәсәлән, бар шундый авырулар, хроник авырулар дип әйтәләр. Аларга категорик ураза тоту тыелган. Ярамый аларга ураза тоту. Хәтта ул үзен ураза тотырга җиңел булыр сымак тоелса да, әгәр дә врачлар әйткәннәр икән, конкретно син мәсәлән сәгать 8-дә укол салырга тиеш, сәгать 12-дә укол салырга тиеш, сәгать 3-тә укол салырга тиеш дип әйткән икән, яки нидер таблетканы кабырга тиеш дип. Син ураза тотмауың синең өчен хәерле. Хәтта тоту синең өчен мөхтәрәм җәмәгать тыелган. Мәсәлән, төрле шикәр чирләре яки башка чирләр шундый әйтегендә хроник авырулы шундый кешеләргә ураза тоту ул мөхтәрәм җәмәгать не то что рөхсәт ителми, аларга ул әйткәнемчә тыела. Әмма аларның да өстендә исламның шушы баганасы, шушы фарызы бар булып кала. Алар да мөхтәрәм җәмәгать ул бит инде уразаны тота алмый, бүген тота алмый, һәм иртәгә дә, киләчәктә дә тота алмаячак. Ул бит инде аны 2нче Рамазанга кадәр тота алмаячак. Ул авыру, хроник авыру, ул аның дәваланмаячак, шулай торачак. Шуңа күрә аларга Аллаһ Тәала бер көнгә бер көн исәбеннән уразаны тотырга дип, кире үзе тотырга дигән теге сәфәрдәге кебек кешегә дигән шартны бирми, аларга бирә бер көнгә бер кешене ашату исәбеннән. Ул атала фидия дип. Фидия. Бүгенге көндә безнең Татарстан Җумһуриятының мөселманнарының диния нәзарәтендә әйттеләр, ул 400 сум күләменнән билгеле була дип. 400 сум минимум. Артыграк да булырга мөмкин. Син көн саен бер кешене кафеда ашатырга мөмкин, өеңдә ашатырга мөмкин, син көн саен бер кешене ресторанда ашатырга мөмкин. Ул синең үзеңнең әйбереңнән тора дигәндәй. Әмма ул ипи белән чәй яки анда бер стакан теге бер нәрсә кофе гына булырга тиеш түгел. 400 сум ул минимум. Син шушындый суммадан чыгып аны ашатырга тиеш буласың. Яки син 29 кешене бер юлы җыеп ашатасың, яки син 29 көн дәвамында бер кешене ашатасың, берәр кешене шундый итеп, әлбәттә ашатырга кирәк. Мөхтәрәм җәмәгать, шушы Рамазанның өстеннән уразасы тотыр өчен. Менә фидия, авыз ачтыру, ифтарлар дигән әйберләр, менә бу әйберләр белән әлбәттә күп очракта бәйле булалар. Һәм алга таба әгәр дә синең авыруыңа ураза тотудан зыян килми икән, мәсәлән, синең бармагың сынган,
яки аяғың қолың сынған, әйтегенде, яки башка төрле авырулар. Синең ураза тотуыңа бернинде, син авыру. Әлбәттә, әмма синең авыруыңа, шушы авыруыңа дип әйтик, бернинде дә ураза зыян салмый. Бернинде дә ущерб китермей. Ул очракта сиңа әлбәттә ураза тотмаска синең хакың булса да, мөхтәрәм җәмәгать, ураза тоту синең өчен хәерле булып санала. Син авыру, әлбәттә, ураза тотмаска әйтә аласың, отмазка у тебя есть. Ну, отмазка бар. Әмма ураза тоту ул вакытта барыбер хәерлерәк була. Ни өчен дигәндә, беренчедән монда Рамазанның бәрәкәтен әле исәпкә алырга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Икенчедән, барыбер ул вакытта син аны түләргә тиеш, бер көн уразаны, бер көн ураза белән барыбер түләргә тиеш булып чыгасың. Һәм инде әлбәттә безнең бала имезүче яки балага узган хатын-кызлар турында сүз бара. Менә бу 3нче категория кешеләр. Мондый кешеләргә дә, мөхтәрәм җәмәгать, ураза тоту әлбәттә бу очракта кирәк түгел. Гомумән ураза тотмаулары хәерле. Бала имезгән вакытта ул гадәттә ел ярым, 2 ел булырга мөмкин, 2 Рамазанга эләгергә мөмкин. Шулай шуңа күрә, әгәр дә инде 2нче Рамазанга ул җиңелрәк икән, ул вакытта аның әлбәттә үзе карый. Әмма балага узган яки бала имезүче хатын-кызларда шушындый. Әмма аларның да өстләрендә ул барбыр бурыч булып кала. Алар да яки бер кешене ашатып, яки шушы бер көнгә бер көн исәбеннән уразаны тотып, мөхтәрәм җәмәгать, бетергә тиеш булалар. 2 ел тотмады икән, аның шушы 2 елныкы уразасы җыелды икән 58 көн. Шушы 58 көнен ул барбыр, мөхтәрәм җәмәгать, 58-59 көн буламы, яки 60 көн булырга да мөмкин. Шушы 60 көнен ул барбыр тотып бетергә тиеш. Аның өстендә ул барбыр бурыч булып кала. Әгәр дә хатын-кызларга игътибар итсәгез, менә Рамазанга нинди бирелгән, нинди зур әйтегендә җитдилек. Әгәр дә, мәсәлән, хатын-кызлар тиешле көннәрендә намаз укымасалар, алар аны кире кайтармыйлар. Укымадылар. Отпуск булды, бетте, ял булды, бетте. Бала тапканнан соң анда яки тиешле көннәрендә, шушы ял көннәрендә, шушы вакытларында намаз укымадылар, шуның белән бетте. Бу темага кире кайтмыйлар. Рамазан аенда даже ул көннәрендә ураза тотмасалар да, алар шушы көннәрендә тотмаган уразаны кире кайтаралар барбыр. Бу бик җитди әйбер икәнлеген мөхтәрәм җәмәгать күрсәтә торган әйбер. Әлбәттә, бар тагын берничә төрле кешеләр инде. Бу ирегеннән мәхрүм ителгән кешеләр, яки җүләр, ахмак, тиле кешеләр инде. Андый кешеләргә дә ураза тотмаска мөмкин, әлбәттә. Андый кешеләрдә тотмаска, аларга да фарыз булмаска мөмкин. Ул вакытта. Әгәр дә без инде шушы кешеләрнең берсенә дә кермибез икән, без юлдагы түгел, сәфәрдәге кеше түгел, без тиле кешеләр түгел, җүләр кешеләр түгел, без йөкле хатыннар түгел, мәсәлән дә, яки бала имезүче хатыннар түгел, без авыру түгел, безгә димәк, мондый чиракта ураза безнең өстебездә фарыз булып тора. Шуңа күрә вакытыгызны узак аласым килми, мөхтәрәм җәмәгать, нәрсә уразаны боза, бу әйберләрне карап чыгыгыз, нәрсә уразаны бозмый, кай вакытта ул әйберләр тырнакны кистем дип теге кайсы бер кеше ураза бозылды инде, ураза ачтым инде бүген дип әйтүчеләр бар. Ул әйберләр менә нәрсә боза уразаны, нәрсә бозмый, бу әйберләрдә бик җитди әйберләр, аларда күп түгел аларны әлбәттә белергә мөхтәрәм җәмәгать кирәк. Һәм ахырдан инде сүземне йомаклап әйтәсем килә, без үзебездә шушы мәчеттә ифтарлар, авызлаштыруларны, фитра шушы мәсьәләләрен барсында эшлибез, әлхәмдүлилләh. Әгәр дә сезнең үзегезнең мөмкинлегегез, теләгегез бар икән, рәхәтләнеп монда килеп 20 кешедән башлап 100 кешегә кадәр көн саен авызлаштыру мәсьәләләрендә катнаша аласыз. Ул турда кирәк булган кызыксынган кешеләр хәбәр итәргә мөмкин, мөхтәрәм җәмәгать. Рамазан аен бергәләп, матур итеп үткәрергә насыйп булсын. Һәм без тагын бер әйберне әйтергә оныттым. Мөхтәрәм җәмәгать, без Рамазан аеннан соң Корбан гаетенә кадәр группа җыябыз, гумрага барырга, кече хаҗга барырга. Әгәр дә теләгән кешеләр, менә шундый кешеләр булса, кече хаҗга баручы кешеләр монда да катнашыгыз. Бу әйбердә үзегез өчен иншалла бер зур әйбер булып тора ала бирсә. Бу Корбан гаетенә кадәр була. Менә Казанда бер кешене әйтәм сезгә. Минем белән бергә йөри ул. Минем белән бергә спортзалга йөри. Бер Андрей дигән егет, урыс егете. Монсы инде Василавяннары кирәк булмаса китмәсәгез дә була инде. Бу теге камера өчен әйтелә